Көз көннәре гадәттә салкын тиеп төрле йогышлы авырулар таралучыры. Быел шуларга өстәп COVID-19 вирусы таралу куркынычы да бетмәгән. Бу эпидемиологик хәлне тагын да кискенләштерергә мөмкин. Мондый шартларда нинди саклык чаралары күрергә? Прививкалар ясатуның нинди файдасы бар? Шушы көн үзәк сорауларга ачыклык кертү өчен без Идел буе федераль округының баш фтизиатры, медицина фәннәре докторы Равил Шамил улы Вәлиевкә берничә сорау белән мөрәҗәгать итәбез. Равил Шамилович, исәнмесез? Быелгы сезонлы авыруларның үзенчәлекләре нәрсәдә? Кайсы авыруларның көчәюен фаразларга мөмкин? Инде быел дөрестән дә бик каты үзгәрешләр булды. Ишетеп тә инде телевидение буенча да, радиода да әйтелә, коронавирус дигән авыру бар. Бу яңа авыру, бу авыруны әле бөтенләй табиблар да белеп бетерми дип әйтеп була. Ул иммунитетка бик аның зыяны бар дип әйтеп була. Шуның өчен инде коронавирус белән бергә бәйле авырулар, шул ук менә без әйтәбез инде сезон грипплары дип, вирусный инфекциялар дип әйтәбез. Инде аларның үзгәреп уздыруы мөмкин. Һәм инде дөресен әйтергә кирәк, менә без бүгенге көндә әзрәк инде куркып торабыз дип әйтәбез. Әгәр кешеләрдә коронавирус белән грипп бергә булса, ул вакытта аның зыяны бик каты үзгәрергә, бик көчле булырга мөмкин. Коронавирус үзенең көчен күрсәтте, кызганычка каршы инде менә грипп белән чагыштырганда аның йогышлыгы 3-4 тапкыр артыграк дип әйтеп була. Бердән, икенчедән инде аның авырлыгы да грипп белән чагыштырганда ешрак авыр хәлдә булырга мөмкин, һәм инде кызганычка каршы үлемгә дә кешене китерергә мөмкин. Шуның өчен инде менә безнең хөкүмәт тырыша инде вакцинациядә уздырырга, әйтәләр инде менә бүгенге көндә гриппка каршы вакцинация уздырырга кирәк, аннан соң инде коронавируска дип. Бу очракта әйтәсем килә, дөрестән дә вакцинацияны уздырырга кирәк, ләкин инде менә бүгенге көндә тәкъдим итәләр гриппка каршы вакцинация узгачтан 2 атнадан инде икенче вакцина ясап була дип. Менә мин инде бу минем фикер дип әйтеп була. Иммунитет гриппка каршы 1 ай эчендә булачак, һәм 2 атнадан аңа әгәр дә бүтән вакциналар кертәләр икән, ул вакытта файда урынына зыян да китерергә мөмкин. Шуның өчен әзрәк монда сак булырга тиеш дип әйтәм. Вакциналар турында әйттегез, тагын нинди саклык чараларын күрергә тәкъдим итәсез? Иң беренче инде әйтергә кирәк, менә кеше сакланырга тиеш. Үзен менә тик торганда гына әйтмиләр бит, Аллаһ Тәгалә әйткән, инде әйтәләр менә сакланганда гына саклыйм дип тә, Коръәндә дә язылган. Һәм бу очракта инде әйтәсем килә, төрле гигиена чараларын күрергә тиеш кешеләр. Алар гына дөрестән дә кешегә файдалы, кешегә инфекция күчмәүлеге мөмкинлеген тудырмый. Сезонлы авырулардан тыш башка йогышлы чирләр, әйтик, туберкулез белән хәл ничегрәк? Менә кызганычка каршы безнең инде шушы быел туберкулез белән авыру саннары үсергә мөмкин. Һәм бүген менә инде безнең сәламәтлек саклау министры Мурашко Михаил Альбертович Нью-Йоркта бөтен дөнья саклау оешмасының утырышында булачак һәм алында доклад ясаячак. Моңа хәтләре менә узган безнең бөтен дөнья туберкулезга каршы конференциясе узды. Беренче тапкыр онлайн режимда узды. Без менә бөтенебез компьютер аша гына аралаштык. Һәм инде бөтен дөнья күләмендә туберкулез белән авыручыларның саны артырга мөмкин, 50%-ка хәтле дип әйтәбез. Бүгенге көндә авыру һәм туберкулездан үлүчеләрнең саны 50%-ка артырга мөмкин. Без 2013 елга хәтле кире кайтарга мөмкин. Дөресен әйтергә кирәк, менә шушы соңгы елларны 2010 елдан 20 елга хәтле без 10 ел эчендә авыру саннары 2 тапкыр кимегәне, инде туберкулездан үлүчеләрнең саны 3 тапкырга кимегәне. Кызганычка каршы менә шушы инде шифаханәләре, шифаханәләре, хастаханәләре җабылган аркасында инде кешеләрнең табибларга мөрәҗәгать итүе мөмкинлеге кимеде, профилактик флюорографиялар узуда кимеде. Шуның өчен инде менә хәзер безнең бу инде карантин чаралары кимегән вакытта мин тәкъдим итәм һәрбер кешегә вакытында флюорография узарга. Коронавирус үзе иммунитетка бара, грипп үзе иммунитетка бара. Элек-электән без әйтәдек, кеше гриппны
уздырган булса, авыр формада, ул вакытта анда туберкулез булу мөмкинчелеге арта дип, шуның өчен инде флюорография узарга тәкъдим итәдерик. Коронавирус вакытында ул тагы да арта. Шуның өчен инде менә бөтен кешегә тәкъдим итәм вакытында флюорография узарга. Монда әйтергә кирәк, менә коронавирус ул күп вакытта симптомсыз үпкәдә үзгәрешләр булдырырга мөмкин. Шуның өчен флюорография уза икән, ул вакытта туберкулезга каршы профилактик тикшерү дә узып була һәм инде күпмәдер проценты коронавируста табылырга мөмкин дип әйтеп була. Равил әфәнде, коронавирусның икенче дулкыны көтеләме? Менә без бу дөнья күләмендә дөрестән дә әйтәләр, икенче дулкын булды дип, бу инде менә шу профилактик чараларны киметкән аркасында артып бараларын саннары. Ләкин безнең Россия күләмендә мин әйтәләм, бездә беренче дулкыны бетмәде. Шуның өчен инде бу чиракта мин яңадан үземнең фикеремне әйтәм. Кызганычка каршы күп вакытта бездә коронавирусның саны киметелеп барды. Без инде менә әйтәбез, бөтен дөнья белән чагыштырганда бездә инде тестлар коронавируска бик күп узылды дип, ләкин ул тестларның сыйфаты бик яхшы дип әйтеп булмый. Шуның өчен бездә инде авыруларның саны кимерәк булып табыла. Әгәр дә аны бит инде сыйфатлы тестлар белән узылган булса, ул вакытта дөрестән дә авырулар саны күбрәк булырга мөмкин. Инде сыйфаты начар булса, ләкин инде политик мәсьәләләр аркасында шыннап авырган кешеләрнең санын киметеп күрсәтәләр икән, ул вакытта ул шил тарала һәм инде кешеләр үзләренең инде саклануын киметергә мөмкин. Безнең арада авыру кешеләре аз, шулай булгачны бу куркыныч түгел икән. Бу очракта мин яңадан кабатлап әйтәсем килә, бу авыру бар, коронавирусны инде бер кеше дә уйлап тапмады дип әйтеп була. Дөньядагы барлык кешеләрдә COVID-19 вирусы белән авырып чыгачак дигән имеш-мимешкә ышаныргамы? Дөрес, инде менә бу чирдә генә түгел, бүтән чирләр буенча да без әйтәбез коллектив иммунитет дип. Коллектив иммунитет дигән сүз ул нәрсә? Менә әгәр дә халык арасында бер 70% кеше я авырган икән, я инде аларга вакцинация ясап, аларында организмларында антителлар бар икән, ул вакытта дөрестән дә бу эпидемия дип санап булмый, бу аерым-аерым авырулар гына булачак мөмкин дип саналар. Шуның өчен инде бүгенге көндә безнең төп максат кешеләр җиңел формада гына авырса, ул вакытта зыяны кимерәк булачак һәм инде шушы коллектив иммунитет тудыраларга мөмкин һәм шуның өчен инде дөрестән дә авыруларның бу эпидемияны туктатып булар дип әйтеп була. Вакцинация чаралары шуның өчен күрелә. Менә шушы инде вакцинация кеше уза икән, ул вакытта дөрестән дә авыртмас дип. Ләкин вакцинация турында әйткәндә миннән сорыйлар, бу вакцина әйбәтме, начармы? Мин бу чиракта әйтәләм, мин әйбәтме икән, начармы икән әйтә алмыйм, әле ул тикшерелеп бетмәгән. Тикшерелеп беткәчтән шуннан соң әйтермен. Дөрес, менә инде коронавирус белән авырган кешеләргә, әгәр дә аларның менә организмда G антителлар дигән атала инде ул, әгәр дә алар табылган икән, аларга вакцинация бүгенге көндә узасы юк, аларның үзләренең иммунитетлары да коронавируска каршы бар. Инде менә безнең тикшерүле уздырылган буенча республикада 31% кеше шушы авыруны инде уздырган дип әйтеп була. Ләкин без әйтәбез 70%-ка әле җитмәгән, шуның өчен инде бу киңрәк тикшерүле уздырылырга тиеш һәм инде ул вакытта дөрестән дә әйтеп була, барма юкмы икән, күп вакытта коронавирус авыруы симптомсыз булырга мөмкин, я инде ул бик җиңел формада гына узарга мөмкин. Шуның өчен инде кешеләргә мин тәкъдим итәм, шушы иммуноглобулин G-ны тикшерергә вакцинациягә хәтле. Шул тикшерүне узмыйча мин вакцинациягә бармас идем. Равил әфәнде, бик зур рәхмәт.